Диета тутам деп ризыктан калып, әллә нинди препаратлар кабул итүче хатын-кызларны аңламыйм мин. Аларның бөтен сәбәбе бары тик ялкаулык. Матур фигуралы булу өчен мускулларга көнгә 10 минутлык шөгыльләнү җитә ди тренерлар. Ягез, сез дә торып басыгыз хәзер үк. Әнә, алтын балыклар артыннан кабытлагыз. Зыян итмәс. Кызлар, җәйгә әзерләнәсез. Гөлнара, ничек уйлыйсың, менә атнасына 3 мәртәбә йөрсәк, җәйгә гәүдәне җиңләйтеп булыр микән? Мин шулай уйлыйм, була. Бу күнегү аяк мускулларына бик файдалы. Әллә кызлар ял итеп алабызмы, өскә менгәч су эчәр идек. Мин көненә 2 литр су эчәм икән. Юри санадым бер көнне. Ул чиста су, кайнаган түгел. Әле моңа соклар, төрле шәйләр керә. Чын? Кыш көне 2 литр күбрәк. Ә менә суга әле лимон согы да кушсаң, ул 2 литр файдалы. Биктәге җыерчыкларны һәм шулай организмдагы картаю процессын киметә. Менә шулай. Киләсе атнада эшпән Үзбәкстанга китәм. Кызлар, аннан да файдалы киңәшләр эзләп кайтырга сүз бирәм. Биюләрен өйрәнсәң генә инде Гөлия, ә менә мин күнегүләрне өйрәнә башладым. Бәлкем мине дә йөртерсең, Әйдә. Бик тә синнән каласым килми минем. Бу вакытым да бар, барга була. Ә син ничек уйлыйсың? Ой, алтын балык. Кароның бигрәк матур синең миңа бирәле. Юк, һәр балыкның үзенең коронасы булырга тиеш. Ә мин сезгә үземнең матур алтын мәрҗәнемне бирәм. Мәгез. Ой, рәхмәт. Ой, калфаклары, ул күлмәкләре, шигулял япкычлар. Кызлар, сез мине бик тә кызыктырдыгыз. Рәсимә, бу җимешләрне, йолдызларны каян җыйдың син? Кайсы шәһәрләрдән булар? Бу минем җимешләрем, чаллы кызлары. Менә инде 2 ел алар бию түгәрәгенә йөриләр. Соң минем биючеләрдән татар кызлары биюләрен күргәнем бар. Әмма менә алтын балык кызын күргәнем юк иде әле. Алтын балык монда нәрсә эшлисең? Чыннан да, алтын балык җырлары бик күп. Ә менә алтын балык биюе әле юк иде. Менә алтын балык биюен куеп карыйсы килде. Кызлар, алтын балык! КАМАЗ заводында эшлейм. 2013 елның иссе җәендә иссе сукты шигырьләр яза башладым. Шуларның берничәсен укып үтәсем килә.
Üç motor kız ahiret silüler bizge gıyberet. Türlü vakıga turmuş niden gıyberet. Tavuşları yağımlı, bu şişme ağımı, gil tınlısı kile irkeliler canımını. Olar bit yakşı sirder, bireler tüplü kinger, sırauğa cevap gerekse sen kızlar bilen siler. Bigirek köp bileler, izleneler, kureler, sırauğa cevap tavup bara bir de bireler. Uңuşlar tilim sizge, gülüye linize ilsiye, köngüllerge bik motorlar, yüzlerigiz nur sibe. Altın balık, yüze zenger dingizde, hıyalыбыз şınga aşa şatlıq biresin bizge. Altın balık, sikiresin, oynaysın, küteresin köngüllerini suyundurup tuymuysın. Altın balık, öte bizning tilekni, oynasınlar, jırlasınlar, dertlendirip yürekni. Altın balık, yılmayıp külik birge, turmuşыбыз yemin көрüp, yaşarga kirek bizge. Бәхет үшін көп керек ме екен? Жете миңа сенің йылмаю, тыныш йоқы тілеу йоқлағанда, сені ойлап ертең ояну, жылы сенің назлы қарашларың, мені тартақ һәр шақ өзіңне, егер болсам яннарында сенің қарар едім яратып көзіңе. Olmaz idim senden qarашымны, туймас идем мен сиңа қарап, сыйпар идем ифәк чәчләреңне, бармагыма ашларын урап, алар идем сине кочагыма, салар идем миңа башыңны, тыңлар идем йөрәк тибешләрен, хисләремнең сиңа агышын. Бәхет өчен күп кирәкме икән? Җитә миңа синең булуың, минем өчен олы бәхет бит ул, бу дөньяда сине белүең. О, кичине чакта исә мин дә шигырьләр яза идем. О, хәзер искә төшкән саен көләсе генә килә. Bütün kişide buladır indi ул андый сәләтлек ул менә күңел төпкелендә генә ята, яшеренеп, кузгаламыйча. Әнә Эльмира 9 яшендә җыр язган бит әле. Анысы катлаулырак инде, әйме? Көй белергә кирәк, ноталарны өйрәнергә кирәк. Мәхәббәттән шашып, йөрәккә ярсы, иңләдем мин сине көннәргә. Сәхнәгә дуэт булып сез чыккач, ничектер менә күңелгә җылылык килә. Бу мин инде уйлыйм, сез гаилә булып, бер бүтән булып яшәгәнгә күрәдер дим. Илнар, шулай да җыр моң белән генә гаиләне туендырып булмый бит. Үзеңнең тагын берәр эшең бармы синең? Шуннан да Илсия, җыр моң белән генә җырлап тамак туйдырып булмый булган көндә, әлбәттә, үземнең яраткан эшем бар. Шуңа күрә гастрольләргә дә бик чыгып булмый. Шуңа күрә инде арткы планга күчә. Әле җыр белән генә шикләнмисез, шулай ук әле син профессиональ композитор да. Менә бу юнәлештә эшләрең ничек бара? Бүгенге көндә инде саллы әсәрләрем бик күп, Аллага шөкер. Аның арасында әйтеп китсәң инде оратория изгияткә, аннары арт-опера Сөембикә канаты, аннары Нәҗип Җиһанов исемендәге халыкара композиторлар конкурсында мин лауреат исем алдым. Анда минем 4 карасат дигән симфоник оркестр өчен әсәр белән алдым инде мин исемне. Аннары Зәйтүнәкәй дигән музыкаль драма әле тагын безнең яшьләр театры белән бердәм эшләдек. Шәхсән бик сөенәм менә шушындый күп кырлы әсәрләр иҗат иткәнемә. Алдагы көндә инде планнарга килгәндә алар бүгенге көндә чит илләрдә башкарыла. Шуңа күрә тагын бер зур хыялым минем тормышка ашты. Менә Австриядә, Словакиягә барам. Аннары май аенда минем Америкада авторский концертым узачак, штат Миннесотада. Һәм көскене ICM дигән международный фестиваль, халыкара фестиваль инде ул бик зур. Безнең Татарстаннан әле анда беркемнең дә барганы юк. Менә миңа шуна чакыру килде. 3 әсәрне минем Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясенә тәкъдим иттеләр. Һәм мин инде финал өлешенә аны уздым. Ләкин бүгенге көндә әле кемгә ул бүләктәтер билгеле түгел. Бары тик 66 кеше катнашты әлеге премияга инде кандидат буларак. 4 кешегә генә бирәчәкләр. Шуңа күрә менә түземсезлек белән шул хәбәрне көтәм бүгенге көндә.
көндә мин Фәннәр академиясына каралган инде Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институтында эшлим, театр һәм музыка бүлегендә. Һәм менә әлеге эшем дә миңа бик ошый. Тагын инде безнең институтта фольклор буенча без җыентыклар чыгарабыз. Һәм менә минем үземнең инде төп эшем әлеге җыентыкларга мәкаләләр язарга, әлбәттә инде ул музыка белән бәйле, һәм шушы экспедицияларда җыеп кайткан материалны туплап, аларны нотага төшерү, менә бөтенсе минем эстә. Шуңа күрә бик кызыклы эш дип саныйм, миңа ошый үземә. Бүгенге көндә әле мин тагын аспирантурада да укыйм һәм Пермь татарларының музыка фольклоры турында тема инде минем, шул темага нигезләнеп диссертация язам. Һәр кемнең тормышта иң истәлекле көне була. Синең бәхетле көнең кайчан? Шуннанда минем бәхетле көнем Илсия ул миңа Эльмира кыз алып кайткан көн булды. Чөнки ул аны минем туган көнемә бүләк итте, минем юбилеема. Иң бәхетле көнем минем шушы. Җәй көне безнең өйләнешкәнебезгә 10 ел була. Тормышта башлаганыбызга. Ышанма икән, ышанма, юк бар сүзләргә, мәхәббәт уяна икән, сары күздәдә. Сары күзләр, сары җилләр, сары бураннар, бәхетсезгә сары көздә гашык булганнар. Сары күзләр, сары җилләр, сары бураннар, бәхетсезгә сары көздә гашык булганнар. Ышанма икән, ышанма, юк бар сүзләргә. Килдең дә кирдең җаныма, сары күзләрдә, сары күзләр, сары җилләр, сары бураннар, бәхетсезгә сары көздә гашык булганнар, бәхетсезгә сары көздә гашык булганнар. Менә шулай Эльмираның җырларын хәтта чит илдә дә тыңлыйлар. Кызлар, горурлык бит бу әйме? Кой берәүләр кебек ул да соңыннан яшәргә чит илгә китмәсә ярый инде. Җибәрмибез аны. Кызлар, миңа берәр тиз генә табын ризыкларын бизәүче берәр кеше табып бирегез әле. Танышларыгыз арасында андыйлар булмый калмас. Линиза, аның өчен безнең махсус кешебез бар. Илсия, Хуҗабикә. Бар андый уста кызлар. Телефонын бирермен, яме? Әле тәпи атлый алмаган бала да моны кисә йөгереп китәр төсле тоела миңа. Һәрбер сүзенчәлекле, матур бизәкләр белән бәйләнгән. Әле монда карап торам, җипләрең дә бик күп төрле. Сатасыңмы соң син аларны? Ул җипләрне сатмыйм. Безнең гаиләбез ишле булгач, бәйлим, бөтенсенә дә рәхәтләнеп бәйлим. Бәйләргә бик яратам. Башмаклар гына түгел. Менә оныкларыма кофталар бәйләдем. 4 оныгым бар, 3 кызым бар, кияүләрем бар, дусларым күп, биянайым бар. Менә шулай бәйлим, бүләк итәм. Алар инде аны яратып кабул итәләр, кодагыйларыма алып барам. Әле чигеп тә утырасың бит әле. Сигәм, мин яшь чактан ук сигәм. Ни өчен дигәндә, ул модалы түгел дисәләр дә, бит инде аның модасы үткән дисәләр дә, күңелгә ятышлы эшнең модасы бер вакытта да югалмый торгандыр дип беләм. Бу бит инде безнең милләтебезнең элек-электән килгән матур бер күренеше, чиккән мендәр тышлары. Менә бу мендәр тышын әле мин кияүгә чыкмаган идем чиккән чагында. Моңа инде 35 елдан артык. Инәй мәрхүмә әйтә торган иде. Балам, таң фирештәләре бәхет өләшкәндә, йоклап ятмагыз, торыгыз ди торган иде. Кеше балалар эштә чагында урам буенда йөрмәгез бушка дип. Шулай итеп без һәр вакыт нинди дә булса эш белән мәшгуль булдык. Бусы минем кызымның хезмәте. Минем кызым белән энемнең кызы чигә аларны матур иттереп. Бу кадәр кәгазьне ничек шу кадәр бүкләп утырдыгыз? Күпме вакыт кирәк моңа? Ул бик тиз эшләнә. Менә иртүк уянам да мин. Өйдәгеләрне уятмас өчен тыныч кына нәрсәдә булса эшлим. Менә башта шулай тыныч кына утырган чагында шулай бүклим кәгазьләрдән, эш почмаклар. Аннан кирәк модельне җыям. Куян балалары, анда ниләр, пингвин балалары, елкалар, гөмбәләр, матур тортлар, монсы кактус. Әле уңганнан барда була диләр. Гүлләрен шоу чәчәктә бу кадәр чәчәк аткан гүлне күргәнем юк әле минем. Тәрәзә төбендә генә, өстәлләрдә генә түгел минем чәчкә аткан тормыш гөлләрем, табыннарымда да бик матурлап, чәчкәләп, бизәкләп, табыннар әзерләргә яратам. Салатларны матур итеп бизәкләргә,
табын күрке ризык белән, менә шушы ризыкларны матур итеп бирә дә белсәк, ул бит инде икеләтә бәйрәм кебек тоела. Менә бу ромашкалар салат өстендә бик матур торалар. Аны бик юка гына пычак белән кисәбез. Матур иттереп менә шулай йомырканың очына тыгабыз да, һәрбер ни сайын инде лепесточек, һәрбер тожы сайын ромашканың пычакны төшереп, күтәреп шулай кисеп барабыз. Ул шулай бик матур гына ромашка барлыкка килә. Менә шулай салатларны ясыйм. Менә әле улым да килде. Ул менә һәр вакыт булыша утыр улым монда. Утыр карап тор. Менә хәзер бу чәчәкнең уртасын ясыйбыз. Анда бәләкәй генә йомырка сарысын кырабыз да, кыргычтан үткәреп, җә кишер, җә менә бу кызыл сары төстә бурыш кисеп уртасына куябыз да, аның өстенә бәләкәй генә шушы кыргычтан үткәргән йомырка сарысын салабыз. Бигрәкләрдә шушы салатны ясаганнан соң кырыйын сөртергән маска кирәк, матур булып калсын тәлинкә чикләре, чиста булып торсын. Менә моны һәрбер хатын-кызда белергә тиеш. Бу чәчәкне ясар өчен кирәк тыгыз булган помидор. Менә сиңа ясап күрсәтим әле. Бәлки кирәге булыр. Юка гына шулай тәлинкә кисеп чыгабыз да помидорны. Менә шулай. Юка гына. Ни хәтле юкарак ясасаң, шуның хәтле чәчәкләр ясарга җиңелрәк була. Төбен шулай кисеп алабыз да. Помидорларны әйләндереп, шулай җыя башлыйбыз. Иң беренче шулай бүкләдек, икенчесен аңа кара-каршы. Менә шулай помидорларны бүкләп чыгабыз да. Роза тожлары шикелле. Роза тожлары шикелле бүкләп чыгабыз да. Җыябыз шулайга бер йомарлыкка и утыртып куябыз. Менә шушы помидор төбенә. Шулай яшел үлән өстенә утыртып куябыз матур иттереп. Без бит инде роза чәчкәләр ясадык, ромашкалар кистек. Матур иттереп, табигатьтә чәчкәләр бигрәк тә күп төрле бит инде алар. Менә георгинга охшаган тагы бер матур чәчкә кисегәле табын өчен хризантемалар кисегәле. Менә шулай болгар бурышы воккына итеп туралар да, и шулардан без түгәрәккә чәчкә тожлары җыябыз. Менә шулай матур итеп салып чыгабыз да, и уртасына салабыз майонез. Аны мөмкин сарымсак белән бутапта салырга бәләкәй генә майонезын. Бәләкәй генә сарымсак салырга да мөмкин. И аның өстенә мөмкин яшел борчак салырга, мөмкин менә шушы болгар бурычыннан воккына турыйбыз да, уртасын куябыз. Яшел үләннәр белән тагын бизәкләйбез матур иттереп. Менә шушы болгар бурычларын кискәннән соң аның бит төпләре бик күп кала отход булып, алардан бит югыйсә табын өчен шуның хәтлек матур настурция чәчкәләр кисергә мөмкин. Аларның уртасына бәләкәй генә салабыз майонез. Менә шушы майонезны салганнан соң салабыз бәләкәй генә кукуруз. Җә шушы кукуруз мөмкин үлән воклап турап салырга да. Урамда яз булуына карамастан күп чәчкәләр үстердек өстәлебездә. Безнең ромашкаларыбыз да бар, розаларыбыз да чәчәк аткан, хризантемаларыбыз да ялт итеп утыра. Менә шулай бизәкләргә яратам инде мин бәйрәм табыннарында.